إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقطع حمد سنلر بزني يقطن برقل برشا نعمتلرن برب تروش شوشا عالملردن إدارشası хужасы Аллахы Тағалаға тиешлі һәм безгә җәннәт юлын күрсәтеп калдырган, Коръан хикмнәрен безгә җиткергән, тиешенчә өйрәтеп калдырган сөекле Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең рухына салават шәрифләр барып ирешсә иде. Һәм әлхәмдүлилләһ, менә Аллаһы Тәгалә тагын безне атнаның иң хәерле көненә ирештерде. Һәм инде кемдә шушындый уй теләк тудырып, Аллаһы Тәгалә шушы мүбәрәк җиргә, мәчеткә китерде. Һәр барчабызның да Аллаһы Тәгалә гөнаһларын ярлыклап, шушы җомганың савапларын алып кайтырга насыйп итсә иде. Һәм инде менә бүгенге көндә адәм баласы бик каты зарлана, вакыт җитмиде, акча җитмиде, авыртамды, шулай бит көнем тиз үтәде, көненә 5 максат куям икән ди, шуның икесен генә эшләргә өлгерәмди. Бүген кеше бик каты зарлана, нәрсәдән? Һаман нәрсәдер җитмәүдән. Һәм менә бу нәрсәдер җитмәү, ул инде бәрәкәтсезлек дип атала. Ягъни тормышыбызда, вакытыбызда, акчабызда бәрәкәт булмау. Әйе, әгәр дә адәм баласының тормышында бәрәкәт юкка чыга икән, ул бер нәрсә эшли алмый. Аның һәр вакытта да акчасы да җитмәячәк. Көн дәврында аңа 24 сәгатьтә җитмәячәк эшләрен эшләргә. Һәм гомумән тулы бер тормыш та җитмәячәк. Һәм шулай киресенчә Аллаһы Тәгалә берәр нәрсәгә диек, малыбызга, вакытыбызга, көнебезгә бәрәкәт бирә икән, без шушы кичкенә генә вакыт микъдарында бик күп нәрсәләр эшләп калдыра алабыз. Мәсәлән, мисал өчен кемдер күп итеп хезмәт хакы ала, күп итеп сәүдә кыла, анда 80 мең эшли, 100 мең эшли, 150 мең эшли, әмма ул аңа барыбер җитмәй. Шулай бит. Чыга ул аның. Штрафлар белән чыга, даруларга чыгып китә, башка төрле проблемалар белән чыга, җитмәй, әле ул әҗәткә дә керә. Кемдер эшли 30-40 мең, әмма җитә. Чөнки Аллаһы Тәгалә артык чыгымнардан саклый, штрафлар да килми моңа, сәламәтлеге дә какшамый, даруга да тотмый. 40 мең зарплата ала, яки 30 мең, әле калып бара 5-6 мең, 10 мең анда ай сайын. Бу нәрсәне күрсәтә? Бәрәкәт булуын күрсәтә. Кемдер әйткәнемчә көненә 5 максат куя, әмма икесен генә эшли ала, өлгерми калган эшен эшләргә. Кемдер шушы 24 сәгатьтә 5-не куя, әле вакыты калып, тагын өстәмә 3-4 эшен эшләп бетерә. Вакытында да бәрәкәт. Кемдер 5 бала тәрбияләп үстерә. 5 баланың берсеннән дә игелек күрми. Тетенсе тәртипсез булып үсә, сүзен тыңламый, итәгать итмей. Кемдер инде 1 бала гына тәрбияләп үстерә. 5 балага тиң. Сүзен дә тыңлый, итәгать тә итә, әмерләрен дә үти. Менә бу бәрәкәт дигән әйбер нәрсәнең генә булмасын, үсүе һәм дәвамлы булу. Бу бик мөһим әйбер. Һәм шушы бәрәкәтне бирә безгә
бары тик шушы безнең хуҗабыз, галәмнәрнең тәрбиячесе Алла Субхану ва Тааля. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тааля да менә Коръәнгә караса 32 җирдә шушы бәрәкәтне Аллаһ Тааля искәртә һәм үзенә бәйли. Менә Мульк сүрәсен бөтенебез дә укыйбыз, шулай бит. Йоклар алдыннан да укыйбыз, мәҗлесләрдә дә укыла, һәм башка чараларда да шушы Мульк сүрәсе укыла. Һәм анда нәрсә ди Аллаһ Тааля? Табаракаллази биядихил мульку ди. Бәрәкәт иясе ди, барлык патшалык, барлык байлык ди аның кул астында ди. Ягъни Аллаһ Тааля бәрәкәт иясе, ягъни бәрәкәт бирүче. Һәм Коръәндә бик күп мондай аятьләр. Табаракаллаху раббул аламин. Шулай бит, галәмнәрнең идарәчесе, галәмнәрне идарә итеп торучысы кем? Бәрәкәт иясе Аллаһ Субхану ва Тааля. Бәрәкәтне бирә Аллаһ Тааля. Biz күпме генә тырышсак та, нинди генә максатлар куйсак та, нинди генә график төземәсәк, ничек кенә акча расходларын киләмәсәк, шуңа хезмәт хакы алам, менә бу ЖКХ-сына түлим, монысына илтеп түләм. Ничек кенә без тормышыбызны рәткә салырга, финанс ягын тәртипләргә тырышсак та, Аллаһ Тааля бәрәкәт бирми икән, biz bir нәрсәне кили дә тәртипле дә алмыйбыз. Чөнки бәрәкәт бирүче Аллаһ Субхану ва Тааля. Бүгенге көндә безнең шушы шир диек, бәлә диек, бер нәрсәгә ирешә алмыйбыз, бер нәрсәгә өлгерә алмыйбыз, менә шушы бәрәкәт юклыгы. Безнең вакыт юк. Намаз укырга да вакыт юк. Шулай бит. Бала тәрбияләргә дә вакыт юк. Ни өчен соң вакыт җитми безгә? Чөнки без Аллаһ Тааляны кырыйга куеп, шушы вакытлыча матди нәрсәләрне үстен куйганга күрә, Аллаһ Тааля бездән бәрәкәтне алды. Шуңа күрә җитмәячәк тә бездә. Вакытта, тормышта. Һәм тормышта да без сорыйбыз озын тормыш дип. Дөрес түгел. Сорага кирәк бәрәкәтле, хәерле тормыш. Ни файдасын 70, 80, 100 ел яшәргә, әгәр дә ул хәерсез, бәрәкәтсез тормыш булса. Анда Аллаһка урын булмаса. Аллаһка сәҗдә кылмасаң, шушы 80, 90, 100 елың сиңа хәсрәт кенә булачак, кайчан кабергә киреп яткач. Бөтен шушы сәҗдәсез үткән вакытларың өчен, бисмилласыз, әлхәмдүлилләсез ашаган ризыкларың өчен сиңа бит күпме газап булачак. Шуңа күрә хәерле, бәрәкәтле тормыш сорау кирәк. Кеше яшәргә мөмкин 70, 80, 100 ел, әмма Аллаһ Тааля да юганда, җәмгыятькә бер ни файда да юк, бары тик үзенә карата зыян гына. Кемдер яшәргә мөмкин 50-60 ел, анда Аллаһка да урын бар. Анда җәмгыятькә, кешелек дөньясына файда китерү дә бар. Һәм үзеннән соң шуның хәтлек ис калдыра, файда калдыра. Кешеләр ул бу дөньядан киткәч тә аңа дуа кылып тора. Менә шушының хәтлек эш эшләп калдырганы әлдә бүген дә кулланабыз. Аның гыйлеме яки ул салдырган биналар белән, юллар белән дип кемдер инде ләшит сатып, теләсә нәрсә сөйләп бер ни файда китермичә яшәде. Бәрәкәтсез тормыш. Шуңа күрә дуа сораганда да хәерле, бәрәкәтле тормыш сорарга кирәк. Менә шул вакытта гына яшәүебездән шын файда булачак. Кабергә яткач шатланышып ятырга. Ярый эшләгәнмен әле, ярый башымны сәҗдәгә куйганмын әле вакыт табып дип. Һәм Аллаһ Субхана Тааля вәгъдә бирә менә Коръәндә. Нәрсә ди? Менә шушы тормышыгызны үзгәртәсегез килсә ди. Менә корылык дибез бүгенге көндә. Корылыкның да сәбәбе шушы бәрәкәт булмау. Гунахка чуму. Менә аңа дәлил булып тора Әгъраф сүрәсенең 96-нчы аяты. Ни өчен корылык? Ни өчен Аллаһ Тааля күктән ризык ишеген ачмый? Яңгыр ризык ул. Яңгыр ризыкның бер төре. Чөнки Аллаһ Тааля шушы шифалы яңгырын яудырганда гына ризык була, ризык үсә.
Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Валау ди әгәр дә ди, әннә әһләл кура ди, берәр авыл җирлеге, шәһәр җирлеге, ягъни бер халык ди. Әмәну ди, иман китерсәләр ди. Аллаһның барлыгына, берлегенә ышаналар икән ди, Аллаһ бирүче, Аллаһ алучы, Аллаһ саклаучы. Һәм шушы барча биргән ниғмәт, идарә аның кул астында. Һәм шуңа да аңа шөкер итеп, аңа гыйбадәт кылырга кирәк дип Аллаһның шушы иман китерәләр икән ди. Аның фәрештәләренә, аның китапларына, аның җибәргән пәйгамбәрләренә, һәм тәкъдирнең яхшысына да, яманыннан да ул Аллаһ Тәгаләдән дип ышаналар икән. Һәм үлгәннән соң терелүгә иман китерәләр икән. Менә бу иман дип атала. Менә шулай итеп иман китерәләр икән. Бүген көндә без бит бәрабәр. Нәрсә ул иман? Белмим, нәрсәләр мәчеттә сөйлиләр инде шунда. Кызык түгел безгә бүген. Нәрсә ул иман? Аның нигезләре, нәрсә иманны боза? Кирәкми ул безгә, бәрабәр безгә. Ал барып күмерләр, хәзрәт бар, абыстай бар, юрлар күмерләр. Нәрсә ул? Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә, кем иман китерсә генә ди. Һәм ваттaqu, тақва булса ди. Ягъни иман белән иманыңны дәлилләп, шушы күңелеңдә менә мин яхшы дип йөргән иманыңны тышкы якка чыгарып күрсәтсәң, игелекле изге гамәлләр кылып, тақвалык нәрсә ул? Аллаһ Тәгаләдән әҗир савап өмет итеп, игелекле хәерле гамәлләр кылу. Һәм Аллаһ Тәгаләнең җәзасыннан, газабыннан куркып, гынаһлы, бузык, фәхиш, начар гамәлләрдән тыелу. Менә бу була тақвалык. Кешенең тақвалыгы үскән саен ул күбрәк изгелек кылырга омтыла һәм гынаһлардан тыела, булдырылганча күбрәк. Кешенең тақвалыгы заиф икән, ул намаз укыга да салкын карый. Ул садақа бирүгә дә салкын карый, ул ураза тотуга да ерак тора, һәм гомумән башка дин хөкемнәреннән дә ерак тора. Һәм гынаһларга да батканнан бата. Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә, иман китерсәгез ди, күңелегез белән менә шушы бездән таләп иткән 4 нигезгә ышансагыз ди, һәм иманыбызны раслап, дәлилләп, гамәлдә куллансак, изге гамәлләр кылып, гынаһлардан тыелып, нәрсә ди? لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ دِي بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Күкләрдән һәм җирләрдән бәрәкәт ишекләрен ачырыйк ди. Нәрсә дигән сүз? Менә шушы шифалы яңгырларны яудырып, җирләрдән бик мул табышлар бирер инде. Бу яңгыр Уҗым белән генә моны шикләп калдырырга кирәкми, моңа бөтен нәрсә кирәк. Күктән һәм җирдән моңа бөтен нәрсә кирәк. Бәрәкәт. Моңа вакыт бәрәкәтлеге дә кирәк, моңа тәрбияле балалар да кирәк, моңа сәламәтлек дә кирәк, моңа иминлек дә кирәк, бөтен нәрсә кирәк. Менә әгәр дә күктән ишек ябылды икән, димәк без иман һәм тақвалыктан ерагайдык. Бүген көндә дә шул. Ерак китәсе юк. Башта Аллаһ Тәгалә кисәтте пандемия белән. Намазга басу шарттымы? Юк. Ничек бәрабәр? Хәзер дә бәрабәр. Хәзер инде тагын да куркынычрак сугыш афаты килде. Кеше тәүбәгә килеп, Аллаһ Тәгаләгә сәҗдәгә башын идеме? Юк. Кеше уйланмый бәрабәр. Ничек бара, шулай барырга тиеш дип. Юк. Коръәнне уйлап, фикерләп укып карасаң, менә кая шундый кеше иманнан, тақвалыктан ерагая икән, Аллаһ Тәгалә ул кавымны шушындый бәла казалар җибәреп халак итә, юкка чыгара. Һәм без дә юкка чыгырга якынайып барабыз, әгәр дә тәүбәгә килеп, иманга килеп, изгелек юлына басмыйбыз икән, без дә халакка чыгачакбыз. Без дә халакәткә юлыгачакбыз. Инде Русча әйтсәк, признаклары, галәмәтләре бит инде күп, тагын ни галәмәт кирәк безгә? Пандемия булды, сугыш булды, корылык. Тагын нәрсә кирәк соң безгә хәзер уйланырга, тәүбәгә килергә, иманның нәрсә икән өйрәнергә, намазга басырга,
halal bilan haramni ayıra başlarga, azrak tili bizga xo'ja bo'lirga, balalarimiz tilasa narsa munda tinglab, tilasangiz so'zlar aytib, har 5-chi so'z sugini so'zi bizning esimizda ketmay, baribir bizga tarbiya masalasi yo'q shekilli. O'zimizga yong'ir kerak, o'zimizga imin turmush kerak. Barısida rahat kerak. Shu imin rahat turmush uchun bir narsa ishladikmasin? Ishlaymizmasin? Allah subhanahu va taolo ayta, iymon keltirib, mendan taqvo bo'lsag'izgina dey, barakat eshiklarini ochiraman dey. Ammo hamma sho'layinda men bunisi yolg'on, bunisi durust tugul, ham Alloh taolada qarag'iz narsa dey. Walakin kazzabu fa akhadnahum bima kan yaksibun dey. Mana bizning javob. Biz narsa ishlaymiz. Yolg'oningni ol, orttirallaringni ol. Alloh taolo olardi, ko'bisi shu so'zlarni yolg'onga chiqararlardi. Ishonmaslar olardi. Shinga jiddiga sonamaslardi. Alloh taolo qara 14 asrlik bizni psixologiyamizni, xulqimizni bilar. Mana buning kunda narsa ayta bizni Alloh taolo bilib turib ham ko'bisi de lekin de yolg'onga chiqararlardi shu so'zni de, ishonmaslardi. İmanını da yolg'onga sanarlar, o'lgandan so'ng tirilishini de yolg'onga sanarlar, Allohning borlig'ini de bek ishonmaslar, Alloh rizq berishini de, iminlik berishini de bek ishonmaslar, men o'zim deyarlar. Ham narsa de shu yolg'onlari uchun, ham ishlagan gunohlari uchun narsa de tutib olirmiz biz ularni de. Ya'ni g'azabga, turli bursh mashaqqatga duchor etirmiz de. Amma bizga bek yengil. Partik iymon ham taqvolik Allohda barakat eshiklarini ochirman deydi. Ham Alloh subhanahu va taolo Fatir surasining 2-oyatida tag'in bizga iymonimizni nig'ita narsa deydi. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Alloh taolo bir rahmat eshigini ochaykan deydi. Birer fazilatin, birer xoliqqa, birer jirlikka, biriga tilayganda bir kimda tutib qola olmasdi. Birinin podshoda, birinin nachalstvida Alloh taolo tilaygan birer o'zining qullarına ne'mat biriga, fazilat biriga bir kimdani tutib tiyib qola olmasdi. Ham narsadi va ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Alloh taolo bir narsani bermaykandi. Yomg'ir bo'lsinmanda, iminlik bo'lsinmi, boshqa turli ne'matni uni bir kimda berdira olmasdi. Bir kimda buldira olmasdi. Chunki o'g'ina tabarakallazi biyadihil mulk. Chunki butun podshohlik, butun borliq, barakat yesi Alloh taolosidan ona. Ham tag'in shu vaqti bizga deyik, umri bizga barakat ustarga yordam eta turgan tag'in bir amal bor. Ul da bo'lsa, shu alamlarning xo'jasi Alloh taolaning kitobini o'qu. Chunki Alloh subhanahu va taolo bik ko'p oyatlarida ayta, ammo biz bir oyatnigina olib ketirib, Sot surasining 29-oyatin Alloh subhanahu va taolo narsadi, kitabun anzalnahu ilayka narsadi biz senga kitob indirdik. Nindi kitobdi? Muborak. Muborak. O'zina ko'p turli barakatlar jig'an kitob indirdik. Ne ishindi? Liyadabbaru. Fikrlar, o'ylar ishindi ayatihi, aning oyatlari turindadi. Va liyatazakkara ulul albab. Ham aql egalarina o'ylanir uchun narsa ruhiy rizq bo'laraqdi. Ham olimlar aytdi, tafsir qiluvchilar aytdi, kim shu oyatni Qur'on kitobini har kun sayin fikrlab, o'ylab o'qiganda Alloh taolo shu kitobni fikrlab o'quv sababli uning vaqtini, turmushini barakat beradi. Chunki ularni o'qib bila, nishik durust yasharga, nishik shu barakatni olirga butunisi Qur'on kitobida bor.
Нәрсә ул халал, нәрсә ул харам, нәрсә ул гынаһ, һәм нәрсә безне Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтеннән ярагайта, һәм нәрсә безне Аллаһ Субханаһу Тәгалә рәхмәтенә якынайта. Бөтенесе шушы китапта җыелган. Һәм шуңа да галимнәр әйтә, менә көнең бәрәкәтле булуын теләсәң, иң башта шушы китапны укудан башла ди. Бөтенесенә өлгерерсең ди. Һәм чынлап та менә шушы Аллаһ Тәгаләнең китабын укып көнебезне башлыйбыз икән, бер бит, ике бит фикерләп йөрибез икән, Аллаһ Тәгалә башка эшебезгә дә, башка гамәлләребезгә дә бәрәкәтен бирәчәк. Һәм әле менә тагын бәрәкәтне юкка чыгара торган гамәл, бигрәк тә инде менә эш, кәсеп мәсьәләсендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ни өчен бүгенге көндә зарланабыз, сәүдәбез алга бармый, эшебез алга бармый, акчабыз җитми дип. Моның төп сәбәбе ялган. Начар товарны яхшыга чыгарып сату, начар эшне инде җиренә җиткереп эшләмәдең инде. Әйбәт инде шулай булырга тиеш дип ялганлап кеше шандыру. Пәйгамбәр бу сүзләргә дәлил Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте: "Манфaqtu lis-sil'a mamhaqtu li-baraka" ди. Менә бу сәүдәдә ди, бер товар сатканда ди, начар товарны матур итеп күрсәтү ди, бер эшеңне, начар эшеңне шулай ук матур итеп күрсәтү ди, бәрәкәтне бетерә ди. Ялганлау, алдау сәүдәбездә дә, эшебездә дә бәрәкәтне юкка чыгара. Кайбер кеше уйлый, теге матуррак алмаларын ди, матуррак бәрәңгәләрен тышкы якка чыгарып куя да, чиләкне шулай бит астына нәзрәк ширекләрен, бузыкларын сала. Һәм шуның белән уйлый, 5 кило сатам икән, яхшы итеп керем ала, ул 5 килоның инде 3 килосы гына тутырга ярый, калганы ашарлык түгел, һәм шуның белән керем алам ди. Акча эшли ул анда, 500 тәңкәме, 1000 тәңкәме. Әмма шушы ялган аркасында 1000 итеп эшләде икән, керем кирде икән, шушы ялган сәбәпле Аллаһ Тәгалә 10,000 итеп чыгарачак ул аннан. Я сәламәтлеге какшый, шулай бит даруга, операциягә тута. Я малаянда машинасын алып, кайдыр бәрелеп сыланып, запчастька нигә кирәк була башлый. Я штраф килеп төшәңә бер нәрсә тотып. Без уйлыйбыз, каядыр нәрсәдер теге чумара эшләсәк, эштән бер нәрсә урлап кайтсак, әзрәк экономия булды дип. Без үзебезне заиф акыл белән уйлыйбыз, әмма Аллаһ Тәгалә икенче әйбер әзерләгән. Нәрсә генә урлама, нәрсә генә ялганлама, бәрәкәт булмаячак. Без аңа бүгенге көндә инанда башладык инде. Күп кеше килеп әйтә: "Хәзрәт ди, хәмер сатып эшлим ди. Яки ана документлар әзрәк алдалап ясыйм ди. Акча күп керә ди. 200-300 мең нәп керә ди, күп керә. Шунсы гаҗәеп ди. 400-500 мең итеп чыга, әҗәтләргә керәем ди. Ай сайын шундый сценарий ди. Әмма ди хәзер ди намазларга басып, гынахымны аңлап тәүбәләргә килеп калдырган идем ди. Алхамдулилlah, әз генә эшлим ди. 50 мең, 60 мең генә керә, теге акча белән караган, бик әз акча. Әмма калып бара ди. 15 мең, 20 мең, кайбер айны 30 мең кала, чөнки чыгым юк ди. Аллаһ та саклый бөтен нәрсәне ди. Шуңа күрә менә без уйлыйбыз сәүдә эшләгәндә. Сәүдәбез, эшебез бәрәкәтле, киремле булуын теләсәк, алдамаска кирәк. Товарыбызда да, эшебездә дә. Берәр нинди изян бар икән, әйтергә кирәк. Менә монда шундый җитешсезлеге. Моңа җитергә конечно бик зур иман кирәк. Әмма үзебез решайтабыз инде русча әйтсәк, нәрсә безгә хәерле. Һәм өченчесе, беренчесе иман белән тақвалык, икенчесе алдамау, һәм өченчесе нәрсә? Аллаһ Тәгаләдән һәр вакытта да һәрбер эшебезгә, һәрбер нәрсәгә бәрәкәт сорау. Менә ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи пәйгамбәр, хәтлек пәйгамбәр дә дуаларында һәр вакытта да бәрәкәт сораган. Аллаһумма барик лана фи асма'ина. И Раббым, кулакларыбызга бәрәкәт бирсәң иде. Ва бисарина ва кулубина. Нәрсә ди? Кулакларыбызга, күзләребезгә, йөрәкләребезгә бәрәкәтеңне индерсәң иде. Һәрбер нәрсәгә дә алган гыйлемебезгә дә назарланабыз, башыбызга керми, аңламыйбыз. Сырык Раббыбыздан.
Şuşa akılıma, hatırıma bereket ишекләрен açsan idi deyip. Şuşa duanı yaplarga, şuşa ilimni özleştirge, жеңіл айтсаң, бәрәкәтіңні берсәң еді деп. Қайбір вақыт 10 китап оқып шығабыз, бір нәрсе оқымағанда шекілді. Бір нәрсе есте қалмай, бір нәрсе аңламады. Қайбір кіші машалла, бір китапны оқып шыға, яттан сөйлей. Не үшін? Бәрәкәт бар. Әгәр дә біз шуның белән тилмерәбез икән, сүрек дұғаларыбызда. Ей Раббым, бәрәкәтіңні берсәң, син бәрәкәт иесі. Хамин менә шушы қайбір мисаллар булды. Алла Субхану ва Тааля инде шушы гына кичкенә генә берничә сәбәпне булып та тормышка ашырабыз икән. Алла Субхану Тааля бәрәкәт иясе, ул вакытыбызга да, малыгыбызга да, балаларыбызга да бәрәкәтен бирәчәк. Әмма бу әйткәнемчә кайбер мисаллар гына булды. Әмма динебездән, Коръәннән, хадисләрдән карасаң, вакытыбызга, тормышыбызга бәрәкәт ала торган сәбәпләр бик күп. Әмма инде вакыт кысынкы булу сәбәпле без берничәсен генә зикр иттек. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا